Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, чыгарылышыбызны Җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Һәм инде бүген тапшыруыбызга килгән котлау хатларын ияләренә җиткерәбез. Зәңгәр экраннар каршына якынрак итеп Байлар Сабасында гомер итүче Нуриева Лилия Фидәил кызын дәшәбез. Сезнең өчен матур теләкләрне юллап язган иң кадерле кешеләрегез кабул итеп алыгыз. Байлар Сабасында яшәүче кадерле кешебез Нуриева Лилия Фидәил кызын 50 яшьлек олы юбилее белән котлыйбыз. Кадерлебез! Бәйрәмеңдә сиңа сәламәтлекнең иң ныгын, гомернең иң озынын, бәхетнең чиксезен теләп калабыз. Тормышны яратучы, ачык йөзле, киң күңелле бит син, кадерлебез. Өебезнең нуры, кояшы син. Кадерлем! Ходай безне тигезлектән аермасын, гомер юлларыбыз озын булсын. Имин һәм мул тормышта гаилә учагын сүндермичә, һәр туган таңны бергә каршыларга язсын. Алга таба да пар канатларыбыз каерылмыйча, тынычлыкта, муллыкта, гомернең җәйләрен дә һәм кышларын да бергә үтәргә язсын иде безгә. Гомереңнең һәр мизгеле сиңа шатлык алып килсен, гаиләбез ныклы, йортыбыз ямьле булсын, балаларыбызның игелекләрен күреп яшәсәк иде. Йөзең шатлыклардан гел балкып торсын. Килер көннәрдә киләчәккә өметле хыяллар белән карап, балалар бәхетенә куанып яшик. Кадерлебез безнең. Үткән елларыңа карамыйча, озак яшә әле көчеңдә. Безнең өчен мәңге кадерле син, рәхмәт яусын барысы өчен дә. Сабыр да син, гади, кешелекле, кылганнарың бары изгелек. Сәламәтлек юлдаш булсын сиңа, бәхеткәең булсын гомерлек. Гомер юлың озын-озак булсын, тигез тормыш аны бизәсен. Гомерең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Алда сине көтеп торсын шатлыклы зур уңышлар. Рәхмәтеннән Ходай ташламасын, бәхет бүләк итсен шатлыклар. Бәхет алып килсен еллар, кайгы-хәсрәт килмәсен. Шатлан да көл, гөрләп яшә, сагышны һич белмә син. Юбилеең котлы булсын, шатлан, куан, елмай, көл. Җирдә яшәү зур бәхет ул, яшәвеңнең кадерен бел. Юбилеең белән котлап, тормыш иптәшең Фансаф, балаларыбыз Рүзәл, Сөмбел, Гадел диелгән иде әлеге котлау хатында. Хөрмәтле юбиляр Нуриева Лилия Фидәел кызы, 50 яшь тулган көннәрегез белән ихластан сезне тәбрик итәбез. Алга таба да саулыкта, сәламәтлектә, якыннарыгыз өчен иң кадерле кеше булып, тигезлектә матур гомер итсәгез иде дигән теләктә калабыз. Кабул итеп алсаң иде изге теләк бәйләмен. Шаулый бүген гөрләп үтә синең гомер бәйрәмең. Яшьләрне дә кызыктырып, яшисең янып көеп. Кемнәр генә әйтсен икән сине илледә диеп. Илле дисең, илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсем. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. 50 дисең, 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсем. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Ни килсә дә, ни күрсәң дә, калганың юк тукталып. Синдәй кешеләр белән көчле ул безнең халык. Искитәрлек якыннарың, искитәрлек үзең дә. Бәхетле икәннәрең шул әллә каян күренә. Илле дисең, илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсем. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Илле дисең, илле дисең, күзләр генә тимәсен. тапшыруыбызга килгән тагын бер котлау хатын иясенә җиткерәбез. Хөрмәтле телерадиокомпания хезмәткәрләре! Сезгә эшегездә һәм тормышыгызда зур уңышлар теләп, Теләчедән Рифкать абыегыз Шәфиков хат яза. Сезгә шушылай ап-ак кәгазь битенә сүзләрне тезеп хат язуымның сәбәбе бар. Гаиләдәге олы абыебыз Гаязетдин Шафиковның туган көне, аңа унынчы декабрь көнне 89 яшь тулды. Абыебыз 1935 нче елның унынчы декабрендә Олы Кибәче авылында әти белән әнинең икенче газиз баласы булып дөньяга килә. Авыр еллар. Абыебыз хезмәт юлын бик иртә башлый, бик яшьли комбайн ярдәмчесе булып эшли башлый. Аннан соң ул шушы авыл җирлегендә күп хезмәт куя, шушында гомер кичерә. Гомер юлында аңа ачысын да, төчесен дә татырга туры килә. Абый, син безнең өчен гадел, кешелекле, мәрхәмәтле, тугры туган булдың. Син, далаларның горур лачыны сыман, күп нәрсәләрне алдан күрә белдең. Фикер сөрешең, заман белән бергә атлый алуың, тормышта һәрчак туры юл күрсәтүең, авырлыклар алдында каушап калмаска өйрәтүең өчен мең рәхмәт сиңа. Без һәрвакыт сиңа сыендык, синең эчкерсез ярдәм итә алуыңа ышандык. Туган апа белән биш бала тәрбияләп үстердегез. Балаларыгыз тәүфыйклы, мәрхәмәтле булып үстеләр. Оныкларың бабай диеп өзелеп тора, син инде оныкчыкларыңны күрү бәхетенә дә ирештең. Алга таба да бар булганына куанып, рәхәт картлык кичерергә язсын сиңа. Абый, гомер юлларыңны үткән чакта бик күп күрергә, кичерергә туры килгәндер. Авырлыклар, түзалмаслык борчулар да булгандыр. Әмма син безгә боларның берсен дә белдермәдең. Туганнарым диеп җан атып яшәдең. Чын ирләрчә биргән киңәшләрең, туры һәм гадел булуың өчен без сине бик яраттык. Чын эш кешесе, хезмәт сөяр ир-ат син. Әгәр сәламәтлегең булса, бүген дә комбайннар белән басуларны урап кайтыр идең. Дәрт бар, дәрман юк диләрме әле? Шулай шул, гомерләр үтү белән кеше картая, көчен, сәламәтлеген югалта. Ә син, абый, картлыкка бирешмә, безнең арада озак еллар горур булып яшә әле. Хөрмәтле абыебыз, сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа бик яхшы сәламәтлек, бәхет-шатлык, бәхетле картлык, борчу-мәшәкатьсез, кайгы-хәсрәтсез көннәр телибез. Сине хөрмәт итеп бертуганнарың Рузалия, Рәзимә, Хәмит һәм Теләчедә яшәүче Рифкать энең гаиләләре, диелде әлеге котлау хатында. Хөрмәтле Гаязетдин абый, без дә сезне чын күңелдән туган көнегез белән котлыйбыз һәм якыннарыгыз янәшәсендә матур һәм бәхетле тормыш кичерүегезне телибез. Булды төрле чак булды, булды да инде узды. Күрде башлар төрлесен, кадерле бүгенгесен. Күрде башлар төрлесен, Кадерле бүгенгесе, бүгенгесе кадерле, Өзеп тора бәгырьдән. Эх, матур яшисе иде алда калган гомерне. Бүгенгесе кадерле, өзеп тора бәгырьдән. Эх, матур яшисе иде алда калган гомерне. Эх! Җитәр җитмәс ризык кабып, кияр кимәс кисәк тә. Безнең яшьлегебез бит ул, ничек кенә дисәк тә. Безнең яшьлегебез бит ул, ничек кенә дисәк тә. Бүгенгесе кадерле, өзеп тора бәгырьдә. Эх, матур яшисе иде алда калган гомерне. Бүгенгесе кадерле, өзеп тора бәгырьдә. Эх, матур яшисе иде алда калган гомерне. Эх! Ничек кенә димәсәк тә, безнең үткәннәребез, узганнардан шушы көнгә килеп җиткәннәребез, узганнардан шушы көнгә килеп җиткәннәребез. Бүгенгесе кадерле, өзеп тора бәгырьдә. Эх, Эх, матур яшисе иде алда калган гомерне. Бүгенгесе кадерле, өзеп тора бәгырьне. Эх, матур яшисе иде алда калган гомерне. Эх! Өстәлләр тулып торсын, бәйрәмнәр булып торсын, Алда калган юлларыбыз бәхет шатлыкта үтсен. Өстәлләр тулып торсын, бәйрәмнәр булып торсын, Алда калган юлларыбыз Бәхет шатлыкта үтсен, алда калган юлларыбыз бәхет шатлыкта үтсен. Алда калган юлларыбыз бәхет шатлыкта үтсен. Җырлы бүләк тапшыруы шуның белән ахырына якынлашты. Барлык туган көн ияләрен бәйрәмнәре белән ихластан котлыйбыз. Бу тормышта бары тик уңышларга ирешеп яшәргә язсын дигән теләктә калабыз һәр барчагызга. Бүгенгә инде чыгарылышыбыз да тәмамланып килә. Барыгызга да ялларыгызның күңелле, матур үтүен теләп саубуллашабыз. Исән-сау булыгыз.